Хәзерге матур концерт программасында яңгыраячак сәламнәр Саратов өлкәсе Дергачи бистәсенә ачачак. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилеен Зур Чиркли авылында туып үскән якташыбыз Сулейманова Фәридә Хосаин кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Сульман Гаязович, уллары Илдар һәм Лукман, киленнәре Гүзәл һәм Оксана, оныклары Амирочка һәм Самирочка ихластан котлыйлар. 37 ел бергә, иңне иңгә куеп, Уф Алла арбасын тартып, җан юлдашлары, ышанычлы кешеләр булып матур гомер кичерәбез. Фәридә минем өчен бөтен җиһан. Ул ике улыбызның иң нечкә күңелле, иң сөекле, кадерле фәрештәләре дә. Тормышымда мин нәрсәгә ирешә алуым барысы да хатынымның ярдәме аркылы эшләнелгән. Аңа мин шиксез рәхмәтле булып, икәү бергә гомер күзләренә атларга чакырам. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт безне шитләтеп узсын, кадерлем. Синең белән шундый рәхәт миңа, синең белән шундый күңелле, кояш балкы күктә. Ул да безгә җылы нурын бер китүгелме? Очып барган кошлар тавышына салмак кына моңлы җыр кушам. Кайнар кочагыңа сыенам да, назлы карашыңда адашам. Яратуың белән яратып син үтеп кирдең күңел түренә. Мин бәхетле, бары синең белән, синең урын йөрәк түрендә. Бәхетемне синдә генә таптым. Яратканым син ул, син генә. Мәхәббәтне саклап калык җаным. Бердән берең бит ул, мин генә. Яраткан әниебез һәм әбекәебез. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда тормыш юлларын иминлектә, сау сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын дибез. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, хәләл җефетең, әткәебез белән хәерле, тыныч картлыкта гомер ит. Тәрәс төпләрендә гөлләр үсә, чәчкәләрнең төсе төрлечә. Үсәр идемени алар шулай, әнкәй, синең кулың тимичә. Көн дә сулар сибеп тәрбияләп, үстерәсең саклап, кадерләп. Кошлар кебек үсеп таралышкан нарасыларыңны хәтерләп. Туган нигездәге гүзәллекне шикләмәсен Ходай көннәрен. Узак еллар тагын, узак еллар чәчәк атсын әнкәй гөлләрең. Кадерле Фәридә апа, алда да гаиләгездә тынычлык тантана итсен. Һәрбер үтәсе көннәрегез әлеге җыр сыман матур булсын. Bilисеңме
Күрәселәр килә сине җаным, ямьләренә нурлы язларына. Юк әйтмәле иркәм, яздан татлы икән, иркәләвең синең назларың. Бул үземә генә, Бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Бул үземә генә, бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Бәхетләрем булып калыр икән. Фәридә Хусаиновна Сулейманованы матур 60 яшьлек юбилее белән чын күңелдән Сызрань шәһәреннән Алися апа һәм Хусаин абый, Шигуны бистәсеннән кадерле кайнанасы, Никулинадан Нуриса һәм Илдар, баш кодасы, Самарадан Сара җиңгәсе ихластан котлыйлар. Гомерлек күршебез булган һәм иң яраткан, иң кадерле киленебез, җиңгәбезгә әверелгән Фәридә апабызга да тоймадык 60 яшь тулган икән. Ул безнең уникаль шәхес. Гомере буе аның күңеле шат. Әйтерсең, ул кешедә начар кәеф була да алмый төсле. Бер сүз белән әйткәндә, позитив йомгагы ул. Яраткан тормыш иптәше Силман белән алар гомердә дә тормышларына зарлана белмәделәр. Бар авырлыкларын гаиләләре эчендә яшереп, икәү бергә җиңделәр. Хәзер инде ике уллары, ике лачыннары да янәшәләрендә булып, үз гаиләләре белән яшиләр. Фәридә апа белән Силман абыебыздан башка бернинди чарабыз да узмый. Бар мәҗлесләребездә дә алар беренчеләр булып килеп җитеп ярдәм итәләр. Бик игътибарлы алар. Бар бәйрәмгә котлаулар, бүләкләр тапшыралар. Менә инде озак еллар алар икесе дә шөкер Аллага дин юлында намазларын укып, мәчетләргә йөреп, мәҗлесләрен үткәреп, гомер кичерәләр. Фәридәбез гаиләдә гомердә дә килен булмады, 37 ел эчендә кайнанасы өчен тагын бер кызы сыман булды. Аңа ихластан безгә күрсәткән хөрмәте өчен Аллаһыдан хөрмәт күрсәтсен. Бәхете мул, саулыгы нык, иманы камил булсын. Көзләр җиткән, гөлләр шингән, агачлар яфрак кыя. Суык кышны каршыларга җыена бөтен дөнья. Тик күңелдә бүген бәйрәм, юк сәбәп боегырга. Киресенчә, туды сәбәп бергәләп җыелырга, бергәләп күңел ачырга, җырлап, биеп алырга, онытып көзге хисләрне күңел ачып калырга. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Моңсу көздә бәйрәм ясап, ничек туа белгәнсең? Туып та син гаиләбезгә килен булып килгәнсең. Үз кызыбыз сыман якын кешедәй җитешкәнсең. Котлы булсын, матур узсын синең гүзәл бәйрәмең. Кабул ит изге йөрәктән шушы теләк бәйләмен. Кадерле Фәридә апа, якыннарыгыз көчтән өчен алар сайлаган җырны да тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen
кирәк сиңа, дуслар, туганнарың, һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен килә гөл күрәсе тормышларның. Аяз күге бәхетләргә киләләр терәсен. Бергә бергән günler yemeli, bir tabında aşlar bigirek temeli, her vakitte yakınlarının şat yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının. Ayaz bugün bәхетләргә киләләр терәсен тормышларның. Ayaz bugün bәхетләргә киләләр терәсен, бәхетләргә киләләр терәсен. Кадерле, яраткан килен, килендәш, җиңги апабыз, картанабыз. Сулейманова Фәридә Хусаиновна шушы матур көз көнендә үзенең олы юбилеен каршылый. 25 ноябрьдә аңа 60 яшь тула, дип башлана алдагы котлау хаты. 1982 елның март айында килен булып, энем Сөлманга безнең зур гаилә Сулеймановларга Фәридәбез килде. 37 ел инде менә без бергәләшеп, туган яклардан ерак булса да, Саратов өлкәсе Дергачи бистәсендә гомер кичерәбез. Мәйсәрә җиңгәңә син килендәштән дә якын, ике дус булып, апа-сеңел сыман яшисез. Бер-берегезгә булышып, терәк булып, серләрегезне бүлеп торасыз. Безнең кызларыбыз Әлфия белән Наилә җиңги апа диеп, гүзәл картанам диеп дәшсәләр дә, син аларга икенче әниләре кебек. Һәр чак сине күтәреп алалар, кирәккәндә киңәш сырлар, серләре белән уртаклашалар. Әле инде үз гаиләң дә зур. Яныңда сине яратып, тормыш иптәшең Сөлман, улларың Илдар белән Ликман, киленнәрең Гүзәл белән Оксана, кызыныкларың Амира белән Самира яшиләр. Без сезнең өчен бик шат кадерлебез. Шундый матур бәйрәм көнендә бездән теләк саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның, оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер ит. Киләчәгең җир кебек матур, кояш кебек якты булсын. Бүген Фәридә җиңгинең юбилеена килдек. Бик якын туганыбызны тәбриклик әле дидек. Бу дөньяга туганыңа 60 елдай үткән. Кыз вакыт, хатын вакытлар әби булыр чак җиткән. Әле күптән түгел генә узды энҗе туегыз, абыебыз Сөлман белән уртак сезнең уегыз. Кыз урынына килнегез бар, ул урынына улыгыз, әкрен генә, матур гына бара тормыш юлыгыз. Туган көнгә иң зур бүләк нинди булыр дисәгез, бары кычып алганны бит көтә җиңги белсәгез. Сез уңган, тырыш кешеләр, сыкланабыз без сезгә. Аяк чалучы адәмнәр булмасын ишегездә. Үзегезгә файда булсын, башкалар сөенсеннәр, көнчеләр һәм гайбәтчеләр әйдәгез көенсеннәр. Ә без сезне яратабыз һәм бик хөрмәт итәбез. Яхшылыкларыгыз өчен бик күп рәхмәт әйтәбез. Фәридә апа, тәбриклибез. Котлы булсын бәйрәмең.
гаиләм исеменнән алчы шушы шигырь бәйләмен. Кайгы-хәсрәт, күңелсезлек сезнең өйне тапмасын. Усал ниyaтле кешеләр капкагызны какмасын. Безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Һәр вакытта ярдәмләшеп яшик гел бергә. Иң изге теләкләр белән Илдус абыең, Мәйсәрә җиңгәң, племянницаларың Әлфия, Наилә, Гүзәл, аларның тормыш иптәшләре Илдус, Руслан, Ринат, яраткан кечкенә племянникларың һәм племянницаларың Лилия, Идалия, Адилә, Динар, Кадрия һәм Амир. Кадерле Фәридә апа, якын кешеләрегезнең бар теләкләре чынга ашып, матур гомер итегез, бәхетегез түгәрәк, гаиләгез имин булсын. Гөлгәтиңе бу гомерләрне бушка уздырмый хәле. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Кебек балыкып торсын бу түгәрәк тормышлар. Матур улсын эзлә салсын Худай язган язмышлар. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшә. Тапшыруны дәвам итеп, Сулейманова Фәридә Хосаиновна хөрмәтенә язган тагын бер котлау хатын укып китәсем килә. 60 яшьлек юбилее белән аны апасы Халидә, җизнәсе Айсә, уллары Фәрид, тормыш иптәше Илсия, балалары Самина, Якуб, кыдагыйсы Светлана, кыдагые Сания, кияве Фәрид, Гүзәл, племянницалары Гөлсинә, Кәмилә һәм Мәдинә котлыйлар. Туганнарсыз бу дөньяның яме дә, тәме дә булмас иде. Туганнарның кадерен белеп яшәргә тикмә генә эндәми торганнардыр. Чөнки кем соң туганнардан башка синең кайгы-шатлыкларыңны белешсен? Сине сүзсез генә кем аңласын тагын ди. Менә инде без дә якыннарыбыз белән бик тату яшәп киләбез. Алар һәр вакыт безнең күңелдә. Еракларда яшәсәләр дә, алар хакында бер генә минутка да онытмыйбыз. Киресенчә, аларны гел сагынып яшибез. Кадерлебез, Фәридәбез, рөхсәт ит матур туган көнең белән котлап, иң беренчедән дөньяның бар рәхәтен сизеп яшәргә теләргә,
Unuklaryňnyň, balalaryňnyň igiliğin körüp ýaşagyz. Ýaşrak bizge kunakka gaýtygyz. Bar maksatlaryňyzga erişip, hyýallaryňyzy şynyga aşyrygyz. Azmy, köpmi toldy siňa? Biz bit sanap durmaýbys. Hatym kızga ýyllar sayın uzsa gymyr koşmaýbys. Olar şeşke syman bara. Ýyl sayın tik ýaxşyra. Şuňa tuganybız bizniň mator kızlarday tura. Arabız ýyrak bolsa da, köňüller ýakynayta. Sizge tuganlar ýürekler bizni bara gel tarta. Kadirlerin bu gymrynyň bilip gine ýaşaýyk. Uýalmyşa, tuganlar diýip bir-biri bizge deşiýik. Qabatlansa da bu beýrem ýyl sayın başka bula. Bu günni bizniň köňüller bara şatlykka tola. Yaratyp sizge tilibis bara izgi tilekler. Alda jyrny jyrlatyrбыз, saýlap sizge bülekler. Hürmetli Feride Husaynovna, tuğan ýaklaryňyzdan sizge hem gaýle agzalaryňyzga bülek bularak jyr ýangry rahatlanıp tыңlagyz. Azmy köpmi ýyl uzygan, bu hal taryhta kalagan. Birinçi awazyn salyp, şirige belekeş tugan. Başta täpi ýuwalgan, ondan isim koşulgan. Zor durmuşdan atly indi ýubiler bulgan. Boldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isleri gidip siler. Buldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isleri gidip siler. Partilen kulga alıgan, mektepke ula yol salıgan. Göz açıp yımıgan arada, bir köp diplomly bulgan. Eşinde de maktalygan, sınatmagan, danılanıgan. Özü de sizmişi kalgan, bugün ýubiler bulgan. Boldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Buldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Ýubilaryny zurlaýbys, oňuşlaryny hoplayбыз. Şyn ýürekden, saf köňelden birgeleşip gutlaýbız. Siňa garap duýmaýbys, şäpsin diýe boýlaýbız. Siniň işin bakallaryny kötermişe goýmaýbız. Boldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Buldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Zıka barışın köňünden minde mator ýubiley bilen tebrik etem. Bir alkışlyk hadi. Boldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Buldun sinde ýubiler, agylsyn müňlyk kiler. Sandugaçlar ötüp alıp, isteli gidip siler. Sandugaçlar